Паспортыңды юғалтқаның бар ма? Бар, ләкин загран паспортын юғалтқаным бар. Шет елде Италияларында юғалттым. Аны урладылар дұрыс өткенде юғалтмадым. Қайсы жерде болды, нешегірек шуны сөйлеп кетсең еді? Біз үкіметанда стажировкаға барған едік. Италияға? Италияда. Сен бардың ма янда? Мен болдым, 2011 жылда һәм Римини шәһәрендә біз вокал өйрәнгәндә бүлмәдән алып чыгып киткәннәр. Бүтән сумканы сумка эчендә булган бүтән паспортлар, акчалар шунда иде. Андый чиракта нишли кеше менә Аллага шөкер, безнең битеге посольство дигән нәрсәләр бар. Әйе. Менә шундый российский посольствога барып, кагаз алып, шушы Италия илләреннән чыгып, үзебезнең ватаныбызга кайтып керердәй булдым. Акчаны да бирделәр инде, бөтенсен бирделәр. Юк инде, юк. Нинди акча, паспорт та юк, бер нәрсә дә юк, әлбәттә. Бер кагаз гына шушы илдән чыгарга ярый дигән. Ул чыгып кая бардың инде син? Казанга кайтып, Казанда яңа паспорт йөгертеп бирделәр. Италияда син анда нәрсәләргә өйрәтәләрсең гомумән? Шунда әйтеп китә алмыйсыңмы? Академический вокал инде анда. Академический вокал ул Италия бит инде теге академический вокалның, классический вокалның инде туган җире дип әйтергә була. Анда безнең бөек җырчыларыбыз, анда шул Лучано Паваротилар, анда Дель Монаколар барсы да шуннан. Лучано Паваротти син тыңладыңмы? Лучано Паваротти. Юк, шул ул вакытта үлгән иде инде. Карале, шул Лучанолардан төшегәл Италиядан көтүдә булганың бармы? Көтүче булып көтү. Булганың бармы не? Синең дә. Көтүдә. Син кайсы авылдан әле? Без Башкортстандан Үзбәк районы Килем авылы. Килем авылы. Көтүдә булганың бар. Качан булдың соңгы тапкыр? Соңгы тапкыр еллары белән хәзер әйтергә дә мөмкин 2001 еллар. 2001 еллар? Ага. Анда булай кунакка кайткан идең безнең, или син әле авылда тора идең? Авылда тора идем. Авылда тора идең. Көтүче чыбыркышын шартлата аласыңмы? Бер сүзсез. Шулаймы? Чыбыркы Хәзер менә чыбыркы бисә шартлата аласың, шулаймы? Бер сүзсез.